Сәлем дуслар, безнең бүген Казан Кайный подкастының 5-нче чыгарылышы. Студияда Алхамдулилла. Яруллин, Радиф Кашапов һәм җырчы Барбершопның хыялы. Илгиз Шайхразиев. Йоу, сәлем. Timberlake сөзі шыққаш, Илгизне шақырдық подкастта. Чөнки ул мин аны саныйм теге татар Timberlake. Timberlake та шулай үзен Моны Timberlake үләп чыгаргандыр, наверное. Син күрдеңме? Моны Timberlake үзе үләп чыгаргандыр бу. I'm American Ilgiz Shaykhraziyev, you know. Шулай итеп. Һәм егетләр бу атна әллә ни бай түгел, яңалыкларга. Хәер, ше. Хәерче атна килеп чыкты. Ләкин шулай да менә булганыннан сыгып чыгардык. Һәм бүген шундый хәбәр җырчы Салаватның, аны беләсез. Салаватның. Бу атнада 31-нче концерт сезонын ачып җибәрә. Аллага шөкер. Һәм иң кызыгы темасы Радиф безнең башка подкастларга отсылка буларак Әлдермештән Әлмәндәр темасы итеп күрсәтә. Кем соңында? Әҗәлме ул? Радиф, Радиф бер сезонда да булмаган. Булдым, кстати, булдым. Юк, мен аңладым, ул анда Салават сиңа китәргә кирәктер дип әйтәр инде, неме? Юлай, мен өзүрдүгүл. Мен җырлыйм, флайдер мен. Син булдыңмы ни концерт? Мен просто уйлыйм, шундый концепциялар анда булырга Юк, тиеш. гадәттә концепциядә Салават абый үзе булып кала. Ие. Гадәттә аның янында. Әйтәләр инде. Ие, тип нәрсә дә әйтәләр инде аңа. Сен ярар. Син нигә бу теманы кузгаттың, Гомәт? Ул бит аны урынмаска ярамый бу кешегә. Безгә. Беренчедән без аны чакырырга теләгән идек, ул килмәде, шуңа Илгизне чакырдык. Рәхмәт, мине Салават абый белән бер рәткә куйганыгыз өчен. Һәм Безне шундый кагыйдә булырга тиеш. Кичә без син белән моның турында сөйләшкәндә нәрсә ачыкланды. Без һәрберебез яттан Biz kişi qabızdık YouTube'na, әйдәге бай күлкегенә, садык бер җырны дип. Инде что-то без бер ярты сәгатькә залипли. Тегесен тыңлап, тавышын тыңлап. Безнең бишәр җыр бар, яраткан һәм яттан белгән. Һәм моны аңлап булмый дөресен кендә, чөнки мәсәлән, Салават абыйның. Салаватым. Ул бит ярату кебек түгел, теге миңа бик ошый бу җыр дип инде. Просто Син аны беләсен. Юл чинчик син теге soundtrack of your life. Сингән инде. Ничә синең нинди яраткан җыры бар? Салават абыйның яраткан җыры Уфтанма. Уфтанма? Чынлап? Бит әле бузган. Бетте. Ике сүз бар. Салават абыйның тагын инде җырлары. Аның бит әле бар. Ташлама, әнекәй, ташлама. Мине. Изге дугаңнан әйе. Изге дугаңнан бар тагын юк миңа җыры шуйды. Юк. Юллары. Соңгы хитлары дип Соңгы хитлары. Туган көн бар. Мин яратам сине Татарстан. Әлбәттә. Аннар авылым урамнары. Димәк, ул шундый гимннар авторы дип әйтер идем мин. Шыр бар иде бит теге. Естественно, бар иде теге сайлаулар, ул сайлауларга якынлашканларга. Соңгы тапкыр анда теге билет билер иде стадионга типа. Янда җырлар иде теге Самоцветлар, Валерий Меладзе, именно Минихан чыкканда теге булай теге чыгайды. Янда азат мин яратам син теге гимн кебек. Кстати, улаган тавакны нинди җырны бүтән җыр кеше җырлар иде. Татарстанда бүтән кеше белгән стадионда минем өчен шул җырны җырлар иде чөнки. Руслар да татарлар да. Мин уйлыйм шулай. Чөнки гаҗәп бит, ни Бим радиода мәсәлән бердән-бер татарча җырлар куялар иде. Ул Туган як һәм Салаватны. Туган як бик яхшы җыр. Аны да җырлап булыр иде минемчә. Бергә. Яисә мин мин яратам син Татарстан. Бергә. Хуш. Әйе. Ярар. Димәк, синдә булганы бар име Салаватның концертында? Юк, бер кашында булган юк Салават абыйның концертында. Гаҗәп. Нигә? Булганы бар. Бар. Бар иде. Бераз мин качан булган? 2005тәме, 2004тә миңа әни аны хәтерләтте, искә төшерде. Мин анда мәкалә яздым, миңа әни әйтә, улым бик каты яздым инде, мин шул вакытта бит яшь идем, мин әйтәм, бүтән бер нәрсә конкретләп йөргән идем, ачыктан. Ул бит Салават. Мин чөтем бардым да теге бераз теге, син Салават турында язган идең мәкалә? Әйе, мин концерты турында язган идем. Мин әйтәм, бераз ул теге яңа ел кебек, 8 март кебек, син тәнкыйть алмыйсың бит инде. Ул пар. Нигә? Бер 8 март миңа ошамый. Бар сораны, син тәнкыйтьләсәң дә, тәнкыйтьләмәсәң дә. Менә кичә мин видеодан караган идем, әйтәм, шул кадәр халыкчан
бар теге кич амал кеше аңа ышана кебек. Шуңа күрә ул чынлап кебек. Теге мескенләдән түгел, мин белмим дип инде. Кешегә ошый бу. Чынлап бит. Ул кеше киенә дә, мин шундый дим инде. Һәм солдат шундый кешеләр, гади кешеләр. Әйме, алар теге нидер шундый югары хыяллар белән яшәмиләр дип әйткәндә. Әйме, һәм димәк аларга да җырчы булырга тиеш бит инде. Безнең кебек җырчыларга сабылыр икән безнең республика, безнең дигән җырчылар булса инде. Шуңа күрә шундый теге күлмәкләр, шул видеолар теге каялар, нидер бер клип дип анда, менә мин анда белмим, ялда, мәсәлән, менә мин пешән чабам, белмим. Мин авылда. Мин машинамда йөрим, менә бу клип. Ул шәп, менә кызык бит. Кеше тормышын күрсәтә дип инде. Безнеңчә, безнең егет бит. Безнеңчә, я. Анда теге ТНВ-дан нине дә тыңладым әле тапшыруны, анда әйтәләр. Ни өчен саватны тыңлыйсың? Кечкенә малай әйтә, душевно вообще. Анда кечкенә малай. Һәм улысы әйтә, ул бит авыл егете. Юк, булай алсаң, ул җырларны сөйли белә барыбер. Аның җырларында мәгънә гел бар. Анда теге мин сине яратам, син мине яратмыйсың гына түгел. Анда ниндидер теге безнең халыкка якын булган мәгънәләр, әни, белмим, тормыш, фәлсәфи фикерләрдә аның җырларында. Җырлый бит инде. Әни, әти, авыл. Соңгы елларда тагын да аның белән ничектер шундый теге, мәсәлән, шул ук җәяүле буран йөгерә. Менә ничектер бит теге табигать күренешләре белән безнең тормышыбызны чагыштыру, символлар күпне. Минемчә ул җырларны аның үзенең бер жанры бар. Бер предъява бар. Димәк, ул бит инде шундый тотальный хедлайнер дип әйтик инде, шулай. Һәм ул тотальный хедлайнер буларак үз өлешен кертә алыр иде эстраданы үзгәртүгә, шулай бит. Ләкин ул үзгәрешләр яңалык символы була алмады. Ул шундый белмим. Киресенчә шундый катып калган эстрада символы булып кала. Катып калган дип әйтеп булмый. Юк, аның минем уйлавымча аның андый максаты юк. Менә ул үзе бар. Булды. Аның теге калганнарга минемчә катнашы юк. Менә ул нинди бар? Ул шундый бар. Булды. Мин шундый. Тик мин сиңа әйтә алам, 90-нчы елларда син кара, Салават абый, әйме, чыгарды сәхнәгә гитара соло. Анда гитара уйный проигрышларда. Хоп, китте анда, артта басып тора, кызлар. Ул бит тоже яңалык иде. Үз вакытында. Ул менә үз вакытында. Революция тавышы. Ишетәсеңме? Юк, менә үз вакытында кешеләр илгизнең күзләрен күрсәләр, аптырарлар. Ул вакытта что Ханияпа, тутасыз тыңлагыз, что Ханияпа, Зәйнәп Фәргетдинова, Салават, тагын кемнәр анда, менә шул Зөфәр Билаловлар, алар үз вакытында фурор ясадылар. Чөнки аңа хәтле кешеләр, безнең теге Илһам абыйлар, алар теге баянга, шундый менән чиктер шундый концерт, алар чыктылар. Хоп, әзрәк кенә сиркену барлыкка килде безнең сәхнәдә. Сез карагыз, безнең Хания апабызның костюмнары нинди аллы-гөлле. Барыбер алар үз вакытында алар керттеләр яңалык. Тик менә бүгенге көндә алар шул яңалыклары белән эш итәләр. Туктык моннан. Киләсе яңалык дип әйтергә була инде. 11 апрель көнне безнең булачак Курбан гаете. Курбан гаете. Һәм без моны читләтеп уза алмадык, чөнки шәхсән минем өчен Курбан гаете ул иң зур бәйрәмнәрнең берсе, яңа ел кебек менә. Кеше яңа елны көтеп ала бит инде. Һәм минем өчен дә ул шундый бик мәгънәле бәйрәм. Син кичкенәдән йөрин, әти кайчан суябыз. Кичкенә вакытта ничек хатирәләр. Без чыга идек авылда, иртә таңнан мунчага алып керәләр иде, халык килеп җиткәнче тәкъбир әйтеп бара урам буйлап, һәм бу бик берләштерүче шундый бик нык символ, Рәдиф. Прям халыкка кирип китәсен анда, барасын мәчеткә. Әлбәттә, аның бәлки яртысын йоклап торганбыздыр да. Шулай да без анда утыра идек, беләсезме, теге оек башлар киеп, шуннан соң кире кайта идек һәм безне сыйлыйлар иде. Тәмле ашлар белән. Һәм бу чын мәгънәсендә шундый локал, шундый бәйрәм мощный. Кара, син кичкенә чакта, әйме? Хәзерге вакытта син ничек бәйрәм итәсең?
Хәзер минемчә монда нинди каршылык бар, нинди драма бар. Хәзер глобальләшү керде бу нигә? Бу бәйрәмгә. Һәм шәһәр авыл белән көрәшә. Кеше өчен мәчетләр, кеше өчен көрәшә, чөнки без шәһәрләштек. Шәһәрдә башкача бәйрәм итәбез. Иртә белән барабыз шәһәр нигә? Мәчеткә. Мәчеткә. Мин малайны инде уятам, теге торгызам. Ул анда йөри мәчеттә сугылып, шуннан бәйрәм намазы укыганнан соң өйгә кайтабыз кыймак ашарга. Элек кыймак чыга иде мичтән. Хәзер табадан төшә. Ансы бер аерма һәм әлбәттә шундый беләсеңме, мин мәчеткә кергәч, андагы күп кешеләр белән үземне бер мәхәллә итеп хис итү менә шул кадәр дәрәҗәдә юк инде авылда кебек. Чөнки бергә уйлап кара, урам уйлап бәйрәмдә син кайсы мәчеткә йөрисең бәйрәм вакытында? Төрлесенә йөрибез. Әҗимгә барганым бар. Төрлесенә йөргәч ничек син алар белән берлектә үзеңне хис итәсең? Хәзер бит мәхәллә мәчетләре юк, кая эшлисең, кая йортка якынрак яисә кайсы соршы шуңа йөрисең. Минемчә проблеманың асылында мичсезлектән. Авылларда мичсезлек бүген. Мишләр юкмы? Әйе. Авылдамы? Авылларда. Күз яшыңны сөрт инде. Бик әз бүген мишләрен сүтәләр. Әйе. Син Корбан гаетен ничек бәйрәм итәсең? Шулай. Җырлап или? Мин башта бер сен тәрбиялим, аны икенчесе. Юк, Илгиз бит ул мөнәҗәтләр җырлый һәм дини ишараларга еш чакыралар бит сине. Мин булай гына дип көлеп әйтмим. Аның алдыннан булгалый андый шаралар. Синең өчен чос вакыты бу. Юк, кызганычка каршы аның хәтле инде күп түгел. Ул булса безнең республикада бер зур бәйрәм булырга мөмкин, берәр концертлар залында яисә кайда, яисә бер прием шунда булса гына инде. Булай шулай ук иртән мәчеткә. Мин беләсезме, Корбан мәчетен кызык. Беренче ел инде аны әйтәләр ди, Корбан ул, нидер бер сыер яки кемдә беренче ел түгел. Белдемме син? Әйме. Мәсәлән, нидер бер кешегә булышу, әйме, саваплы эш башкару. Шундай әүрәләү әйбендай бергә һәм кеше аңлый, мәсәлән, Корбан теге бәйрәм генә түгел, дини бәйрәм. Ул шундый гаилә бәйрәме кебек. Шуңа күрә минемчә бер теге син әйтәсең авылда, син шундый яшь истерикләр калды, менә без шулай йөрдек. Бәйрәмнең мәгънәсе бит анда гына түгел, шулай итеп кеше әйтә, мәсәлән, нигә яңа елны, мәсәлән, булган бәйрәм итәргә. Аның мәгънәсе юк шунда беткән, мәсәлән, 31 декабрьдә һәм беренче январь, нәтиҗәләр мәсәлән, син нигәдер өстәмә мәгънә өстисең. Мәсәлән, мин хәзерге вакытта шәһәрдәге булган Корбан бәйрәме, ул менә шулай кешегә булышу. Син типа сәт торасың, мәхәллә түгел, син димәк, бөтен шәһәр синең өчен бер зур мәхәллә кебек. Син шәһәреңә булыша аласың. Һәм мин андай янында яшәгән кешеләргә бер белмәгән мәсәлән. Ул да кызык яңа бер авылда, чөнки бөтен кеше бер-берсен белә. Беләләр кем мохтаҗ һәм башкалар. Таткультфестның ни чыкты? Ролиги, промо ролиги. Тагын әбиләр. Тагын музыка тыңлыйлар. Име шундый ләззәт табып. Карагыз табып интернетта кызык төшергән. Сәйдулур җырына. Һәм анда бөтен чыгыш ясаучылар исемлеге чыкты. Димәк, Таткультфест ул шундый фестиваль кая музыка ул төп скрипка как бы. Һәм төп күренеш. Һәм димәк, бу мөһим яңалык шулай минемчә. Безнең өчен аеруча. Сез икәү анда катнашабыз. Җырлыйсыз? Ул җырлый, мин сүзләр. Мин әле не утвердили, мин бәлки алып баручы булырмын берәр сәхнәдә. Все куплено. Димәк, үзебезнең фестивальне рекламабыз. Чыгыш ясаучылар арасында шәхсән мине мәсәлән бик шатландырды башкарма. Һәм без Рәдиф белән хәтта бик аптыраган идек, чөнки оештыручылар җыелганда без сөйләшкән идек шул музыкантлар турында һәм без әйтәбез, менә башкарма килә. Вау, супер! Анда безнең вообще шаккаттык инде. Һәм берәү әйтә анда, исемен әйтмәйбез, ул оялачак моны тыңлап. Ул әйтә, башкарма, кем алар вообще башкарма? Алар разве типа аудитория алып киләчәк безгә? Менә Айгөл былтыр чыгыш ясаган. Ул яңа аудитория алып килде безгә, имештер. Хипстерлар килде Казаннан. Менә башкарма, ул ничектер башка сыймый. Мин шаккаттырды, мин чыгардым яңалыкны инде. Менә кеше әйтә инде, Нурминский була, Айгөл була, анда кем? Башкалар инде. Мен әйтәм, бу башкарма килә бит, мин что-то сөйләдем бер пост. Янда минем бар достым бер Даша Евсеева, ул Дорнның пиар-директоры. Тесла Бой директоры, шундый бик теге. Ул әйтә, я же их обожаю. Мен әйтәм,
нәрсе ишек ол вообще ике дөнья шундый бәрәнеште Дорн һәм башкарма фит Минемчә бик якын. сыйфат вот да кеше аңлый. Мин бүген иртә белән Денис абый белән ярты сәгатьлек интервью сагайдым. Без мен әйтәм кешегә аңлатырга кирәк бит дөресен икәнде. Аңлат кем ул Денис? Денис абый ул Денис ин улы безнең рокерыбыз. Ул беренче ан төркеме 67-ме 68 елда уйный башлады рок. Финляндиядә яшәгәндә, Финляндия татары. Ул әйткәнде, миңа әти биргән инде 2 пластинка 65-64 елда. Беренчесе All My Loving Beatles һәм Twist and Shout бик яраттым мин җырларны дип. Мин әсә бүген белдем, без бөтен әйтәбез башкарма, ул бик 70-нче елларда булган төркем. Ул әйтә юк, ул вакытта булган The Sound of Genghis Khan. Чингис хан тавышлары. Мин синнән сорамакчы идем, нинди группа ул? Ул да катсы бар, аның бар 3 пластинкасы, бераз теге эшкә китәбез инде. Барын 3 пластинкасы бу төркемнең, һәм мин гылган башкарма 3 пластинкасы бар икән. Ул Sound of Genghis Khan, ул менә беренче 2 пластинка каяларында инструменталь музыка уйныйлар, һәм җырлар теге. Ай ала бик җыракта идек без. Менә ул Sound of Genghis Khan һәм алар да киләләр. Бу төркем гомумән анда 70-нче еллар башында бар. Составлары төрлеме? Анда бик төрле, хәтта анда минемчә ул Sound of Genghis Khanda теге яшь Наил Бадретдинме команда. Наил. Денизнең малай. Малай түгел, юк, анда бар энесен малай уйный. Шунда бик теге төрле яшьтәге состав анда бик теге алар әзерләнәләр, бик тулкынланып. Мин әйтәсем килә, мин аны сорадым, шундай сорау бирдем. Менә сабай, мин сиңа теге ничек хисләр синең булды, мәсәлән, 70-нче 80-нче елларда син рок уйныйсың, һәм син шундай бердән-бер кеше. Менә бөтен дөньяга, әйме, ул әйтә, миңа бик монсу, шулай миңа монсу иде, мин уйлайдым, нәрсә инде төшенкелек иде. Мин әйтә идем бер кешегә, менә килеп чыгар нидер бер җырчы аңа, бәлки ул хатын-кыз булачактыр дип уйлагайдым, һәм шунасымы юкмы дип бер 5 елдан соң миңа бер дустым әйтә, син беләсеңме шундый җырчыны, менә мин Австралиядә хәзер бер хатын белән таныштым, Зульфия Камалова исемле. Унан хәтта просто тавышын гына ишетеп аңлады, вот килде ниһаят дип инде. Шундай берләр башкарма төркемен дөрескәндә, аны без ничектер яхшылап пиар ясарга кирәк. Чөнки шуңларга тиеш, менә ул дөресен пионерлар. Бер нәрсә булмаганда әле, бернинди лейбллар юлларга йөртергә кирәк. Кешеләр белән очраштырып лекция, ачык лекциялар оештырырга, чөнки реально мин аптырадым, даже оештыручылар арасында башкарманың кадерен белмәүче кешеләр бар. Мин вообще шакаттым. Менә бу бер 5 ел элек аларның бер волна булды, аларны бик күп кеше тыңлый иде, хәтерләсәң. Хәтта радиодан куялардан 1-2 җырларын теге Зәңгәртоманнан сәйе, теге ни Әйтәләр бит әле сирәк була шундый икенче часть лучше первого. Менә бу Зәңгәртоман Венера Ганиевадан яхшырак килеп чыкты башкармаларда. Аларның үзләренең бер генә минутка. Менә хәзер соңгы елларда мин алар турында ишеткән юк үзем дә. Алар һәр июнь салар, махсус безнең өчен. Июнь җыеллар яңадан, алар барсы да өлкән кешеләр. Без теге елны барганда менә Финляндиягә төшердек, шул Финляндия татар җәмгыяте инде. Бер 4 көн йөрибез, татарча сөйләшәбез Финляндиядә. Шулай килештек инде, татарча сөйләшә беребез белән. И килә инде шунда бер мужик инде, күзлекле, бату алкара, ул шул төркемнең бер шундый иң шәп гитаристы. Мен әйтәм, исәнмесез? Менә булай теге беләсеңме, теге белмим. Кемгә килеп белмим анда, Чайковскийга, Мусоргский. Ленин. Джон дә исәнмесез, сез бату. Мин радио кашау. И вот утырай, уйный башлый инде. Нигә. И мин шулка җылый башладым. И нушат мин төшәм, юк кайтасы килә. Все, туйдым менә бай бердән все. Финляндия. Мин сине хисләрен. Ул төшерә камерага, шундый күзләрем шундый шашкан, теге шешкән, мен әйтәм, вот чиктер аңлата булмый. Карале, ничек лайнап, ничек Нурминский белән башкарма тәңгәл килә. Кара, вот гомән бу шундый бик яхшы әйбер, чөнки без күрәбез элек әйткән, татар альтернативыз кем өчен ул? Әйме, беркем тыңламый аны, 5 кеше тыңлыйсызны дип инде, әйме. Һәм ул шундый төрле бар, мәсәлән, бик теге узкий нишада кеше тыңлый торган музыка бар, шундый бик зур нишал әйме. Минемчә, бу бик шәп әйбер, чөнки без күрәсәк, карагыз, без никадәр төрле хәзер булдык, әйме. Без инде беренче сәхнәгә сыймыйбыз. Әйме, без күпме кешене чакыра алабыз, алар безнең форматка керә, әйме. Хәтта шәйтә, нәрсә булсын, альтернатив музыка, эстрада менә хәзер мен әйтәм, чөнки эстрадасы үзгәрде. Хәзер эстрада без белмим кем тәэсир итте анага, мен әйткәндә. Әмма үзгәрә башлады хәзер, әмма ул теге ике вакыттагы син шакат торган теслар була алмый инде хәзер. Элвин Грей тәэсир итте. Элвин Грей да башкаларда минемчә, чөнки кеше ремикслар ясый башлады, күбрәк шундый теге модерн аранжировка ясый башлады, теге ул яхшы нәрсә киергә гомумән, теге кайдыр анда
теге төрле төсләге күлмәкләр киеп чыгып булмый инде һәр кеше. Зәвыксыз киеп. Зәвыксыз кешегә калдырып, көлкегә калып булмый. Һәм минемчә, әгәр дә миңа инде бер әйбер булыр иде, әгәр дә менә шул эстрада йолдызлары яисә бу масс культ кешеләре инде безгә тартылса иде һәм үзгәрә барса иде. Әйме? Чөнки мин аңлыйм инде мондый гына тик альтернатив бик каты җыр белән генә бөтен кешене эшләп бетеп булмый дисәң икән, әйме? Төрле кеше җыелып. Без бик күп булгач, әйме, безгә үзебезнең теге яшәү рәвешебез дә яхшырак булыр иде. Кеше аңлар иде, бу гадәти әйбер. Һәм минемчә менә без үтә әйтмәдек инде берничә атна инде менә безнең җырларыбыз Сата радиосында яңгыр, әйме? Шул кадәр сәер үзеңне ишетергә. Мин ишеткән шапкадан 9-дан соң. Радиода бит, радио бит. Минем малай шапкатта радиода яңгырау. Юк, киресенчә, Билги, син бул айнапта, гомумән син менә артист буларак, минемчә син инде шул кадәр теге конвейер кебек бара ул синең шулай бит. Син аңышмыйсыңдыр да, кайсы чарадан чыгыш ясыйсың. Ул була бит артистлар, гадәти хәл бит. Гадәти хәл бит ул. Син монда нәрсәдер бармы, шундый күңелеңә теге, менә моны тыңлар идемме дип анда. Мин бик ихтирам итәм Саид Олурны. Аның музыкасын. Нишләп ул дип ихтирам итә, син нәрсә без аны? Ул бит миминлекнең синонимы. Юк, тагын кемнәр башкарма. Калганнарын мин дөресен әйткәндә әле тыңламадым. Белмим кемнәр анда башкарачак. Игель килә анда күпсе Барач килә, металл. Күп шундый теге менә сольный җырчылар булганда бер сәхнә була, шуңа күрә без әйтәбез инде. Лейна була хәтта Гүлназ Батталова була анда, бөтен безнең рэперлар була инде, Усал, Киру, башкалар. Шундый бер аерым интернет, без аны интернет йолдызлары сәхнәсе дип атыйбыз инде. Менә шул кем интернет аша. Бер елда шул кадәр шундый жул артистлар шалкыган барлыкка килде. Да. Димәк, без менә әйттек Корбанга әйтте, шулай ук туры килә. Бер фестивальгә зур гына Великий Болгар дип атала. Болгар. 11 августта әниемнең туган көне, туган көне белән. Моны кисәбез. Мин кисәм моны, так что юк. Мин кабатлыйм 5 тапкыр. Реверберация саламында. Әйдә, синең берәр туганыңны йыкманды туган көне. Юк, яш. Великий Болгар 10-11 августа юк икән, русча язылмаган. 10-11 август урта гасыр сугышларының реконструкциясы була. Реконструкцияларга бай икән безнең шәһәр, безнең Татарстан. Билет бәясе 200-дән 400 сумга кадәр. Кыйбат түгел. Бу кайда бу булачак? Болгарда. Мин кирдем, беренчедән, менә анда рыцарьлар инде, күз алдына китер урта гасырның, шулар булып киенәләр, сугышалар, балаларга мәсәлән. Менә бар Болгарда теге мәчет нигезе. Мөһим сүз бар. Сайтларына кирдем, пишакта татарча язылмаган. Болгарда безнең изге җиребездә кулыч күтәреп сугышучылар татарча язырга иренгәннәр. Һәм бу ниндидер конкрет сугышка башланмаган. Менә Милли музей ишек алдында ул бөтен дөнья сугышына башланган иде, икесенә дә. Монда конкрет сугышка башланган, просто бай име. Быдлы. Юк, инде мин кара булган инде мен бер тапкыр анда. Аны гомумән менә Сияжта реконструкторлар бар бит анда берничә кеше анда. Алар шуны оештыралар инде, чөнки бездә дүсен кенә реконструктор теге дулкыны бик көчле, күп кеше инде шул теге костюмнар яши, кылычлар анда. Теге инде нәрсәдән, тимердән тегәдер инде. Һәм алар ничек менә бик шундый энтузиастлар, балалар белән эшлиләр. Һәм янда бардым инде, бик кызык көннәр иде анда, шундый теге ярмарка, менә теге бар итендә теге мәчет безнең, мәчет нигезе. Кая җыенда намаз укылар инде. Менә шул янда шундый бер кырда анда ясыйлар, шундый площадка, майданчык инде. Һәм сугыша кызлар, анда кызлар, малайлар. Мин без сорадык инде, менә буламы нидер Алтын Урда буенча. Мин аңлавымча алар бераз тартылалар анда. Алтын Урда вакытындагы булган костюмны чыгаралар, әйтәм, вот воин сражается в костюме дип инде. Әмма син генә юк анда теге нидер бер махсус сугышны реконструкциялау, бу күбрәк теге үзенең теге көчен күрсәтү инде. Әмма нәрсә аңларга кирәк, Уман Великий Болгар убренди буларга теге бәйле түгел. Анда бөтен кеше килә Украинадан, теге башка регионнардан, себерсеннәр Алтын Урда турында да, безнең тарих турында. Син әле генә Украина турында регион дип әйт. Юк, башка регионнар дип әйттем.
Сен талмайсың. Юк, минемчә берәр конкрет сугышка багышланса, минемчә кызгырак булыр иде. Кем ул вакытта, мәсәлән, хан булган, яисә гаскәрнең башлыгы булган, аның исеме ничек? Ул вакытта без теге Алмыш ханча шәхесләр аша бу заманның, бу елларның нидер бер ни өчен бу сугыш булган, ул яктан минемчә кызгырак булыр иде минем өчен. Былай чыктылар да мужиклар кылычлары белән силтәделәр дә кайтып киттеләр, анысы миңа нидер кызык түгел. Мужикларның кылыч сылтавы син ашамый. Юк, мужиклар сине тыңлый хәзер. Так, кем әйтә аны? Юк, адресы кирәк. Кылычны чыгарасың икән, аның сәбәбе булырга тиеш. Егет булсам пәкиер. Тагын инде. Шалла шәһәрендә тагын нәрсәндә. Респект просто. Сәлам достым. Сен кайсы комплекстан? Пәкин бармы? Кылыч. Пәкереңне чыгарсаң када. Петлек не срок, а урок. Реконструкция була, знаешь? 29-нчы конгресс 32-нчы конгрессқа каршы реконструкциясы. Yo конференция такой. Олай булмады ул. Бөтенләй башка әйбер булган. Сезнең розочка, лимонад бутылкасына без ясыйдык. Sıradan. Афуй тегес әфәндем. Бик кызык булырды мисале. Бик кызык инде. Наколкалар фест. Кием урнына. Футболкасын җырта. Ничек сез бөек булгардан май килдегез. Тәгәрәдек. Карагыз әле, мин бер сорау менә бу реконструкциялардан сөйләшкәндә Радив шундый хис кала. Как будто бы татар реконструкторлары юк. Син әйтәсең тартылалар. Әгәр дә безнең шундый хәрби тарих булган икән, Волжская Булгария, мин бит анда музейга керәм. Күрәбез, анда киемнәр дә бар, кораллар да бар. Димәк, реконструкция өчен нигез бар. Кая китте менә татар реконструкторлары? Ни өчен? Бармы татар теле реконструкторлар? Минемчә юк. Җырчылар дофига. Ну кара, минемчә гомумән бөлмәдә дә. Ни өчен кирәк соң ул? Ну кара, мәсәлән безнең образ бар. Татар ул мәсәлән игенче, мәгърифәтче, шагыйрь, ну җырчы инде, яме. Бу татар кешесе ул сугышчы. Андай образ юк. Ул бик мөһим, дөресен әйткәндә. Миңа калса бездән аны чыгарганнар. Кеше әйтә бит, ничә без биебез. Без бит горур итеп биебез без хәзер. Без менә без хәзер генә пешән шабдык, хәзер генә сыерны кырдык абзарга һәм биебез без. Мин каршы менә мондай биюне таптаудан безне. Уши миңа ул бию. Беркем дә комплексовать итми. Яһудлар бию үзләренең тоже менә булай түгәрәк бөчән тарам. Безнең дә бию әйбәт. Нәрсәсе шаман тагын сугышчы булып биергә. Юк, менә сез миңа җавап бирәсез. Әсәрхан татарларына барыгыз да карагыз, анда сугышчан бию. Вот. Горур. Якын икән шунда. Шунда сугышырга, вот ник кирәк ул безгә? Сугышырга кирәкми, дәрт кирәк, дәрт. Реконструкция кызык бит, менә ул сообщество, толкинистлар кебек. Менә мин Толкинны иштәп курыкдым да, Нурихан Фаттахчылар булсайды, беләсезме? Нурихан Фаттахчылар мәсәлән. Гафу итегез, анда 5нче томда башкача әйткән иде. Сызгыра торган уклар. Юк, бар бит тарихи романнар да бар, ничектер нигезе дә бар аның. Минемчә аның турында сериал төшерсәләр. Булыр иде. Менә сериал төшерсәләр. Шинкианда бар история бар. Анда бар сюжет, драма бар. Ни өчен алай эшләгән? Бәлки ул кемгәдер гашык булгандыр, бәлки кемдер аңа син дурак дигәндер, шуңа күрә ул сугыш белән килгәндер. Менә конфликт юк. Килделәр мужиклар сугыштар, миңа ул кызык түгел. Миңа наказ, бездән наказ. Татар реконструкциялары. Татар өчен сериал төшерергә кирәк. Кашан сериал булачак анда? Бәлки шуннан да китәр ул. Ну вот китәчәк, әйе. Шул кадәр безнең күп шундый китаплар бар. Әйме? Китаплар да бар. Берсе турында да бер сериал ясамаганнар нигә. Тарихи вакыйгалар бар. Ада вакыйга бик акча күп кирәкмидер инде анда рискендә. Мин эш нидә? Мин мәсәлән Толкинны иш тапкыр укыган идем. Шуннан соң әйтәм менә Авестройда җыела иде алар Толкинистлар. Аз гына калган хоббит булып киенеп чыгып китә менә. Шул кадәр ниткән ул тәэсир иткән иде. Нурихан Фаттах шулай тәэсир итә. Ну авыр әсәр. В основном подростковлар бит инде кызыксынып китә шундай субкультураларга кирип китә. Бездә ничектер яшьсмерләр өчен не то что анда гади китапта юк бит инде. Ну, в общем, бездән шундай теләк име. Татар реконструкциялар. Әфсен-төфсен татар реконструкторы барлыкка килсен. Так, тагы нәрсә безнең? Безнең 17-18 август Пишән базары фестивале булачак, Радив.
сөйсең келем аның турында нәрседер. Пешен базары турында. Неге Кабан Тизрәк- көле буена тизрәк- күчердегез? Тизрәк устын иде инде. Неге Кабан көле буена? Гомумән мин әйтерим Пешен базары Юк, әйтергә, турында. бәлки тәбрис син белмисеңдер. Әмма ул кабан буе янында. Уза ше. Күптән уза иде. Ну Пешен базары миңа нәрсәсе белән ошый, анда Казанның бөтен берләшмәләре бергә нәрсәдер эшли. Әйе. То есть аның хәтле берләшмә бергә җыелып эшләү фестивале башка юк. Юк. Мин татарча яшәм, ул тел активистлары инде күбрәк аны Мин оештыра. улагайны менә мәсәлән мин тарчы яшемне үзгәртер өчен яңадан төптән кирегә дә яндырып чыгарга кирәк. Амында Пешен базары шул формасы аны бик уңайлы. Кертәсен башка әйберләр. Бөтенесе сыян. Барысы башысы я, ну күп урын бар. Шуңа быел 2 көн име? 2 көн шуңадыр инде име. Әйе, без бу юлы уйлы без инде Кабан буе янында үткәрергә аны. Чөнки менә шул яңарды бит инде Хәдияр буе. Бездә шунда булырга тиеш минемчә, бөтен бит күп чаралар шунда уза. Һәм бөтендә мәсәлән без инде күп практика булган безнең инде кинода күрсәтәбез, биюдә, мәсәлән биюдә без Фламенко була Я без уйладык. Мин просто уйлыйм, күптән уйлыйм инде, мәсәлән, шулай бер турында. Нигә без кай вакытта әйтәбез? Ну, тема булса, ул мәсәлән татар турында булга җит. Татар тарихы яисә менә. Шуңа күрә безнең мәсәлән татарча фламенко мастер-класс. Нигә булмасын, әйме? Татарча импровизация. Татар булса, ул бит үстерә, шомарта бит. Ниндидер бер дискуссиялар. Мәсәлән, хәзерге вакытта безгә килделәр экологлар, әйтәләр, сезнең Пешен базарыннан шул кадәр күп чүп кала. Гомумән Бу да бәхәсләшү өчен чүп темасы. Нигә чүп? Юк, бәхәсләшү темасы түгел, ул минем яраткан тема. Чүп темасы. Димәк, Казанда узган бер генә дә фестиваль чүпне аерып җыймый. Димәк, кагаз кала икән, кагазны җыеп тапшырырга була. Аны җыючысы бар. Пластикны җыеп алып китеп була. Һәм махсус анда Гүзәлия сөйләшкән, анда алып киләләр контейнерлар тутыралар, берсенә картон, кагаз, берсенә пластик. Аның турында гел сөйләп торачаклар кешеләр, махсус волонтерлар. Һәм аерым лекция чүпкә багышланган, димәк, ничек аны җыярга, ничек планетаны сакларга. Минемчә, бу бик миңа ошый, чөнки монда шундый глобал тема һәм ниндидер татар темасы ошый. Хәзер фестиваль шул турда сөйли башлады. Чөнки шуңлый менә 500 мең кеше җыела. Анда шул кара теге стаканнар халайым. То есть менә мин карадым теге мин барган шимбә көне Woodstock фестивале турында киноны. Анда башта бик рәхәт барысы да. Бик калды инде анда шундый кыр, ул барысын чүптә, анда теге спальниклар, палаткалар. Соң безнең сабантылар мәсәлән үтә нишләп шулай ук? Минемчә шундый ук чүп каладыр. Нишләп Без булган кеше түгел, син менә булган кеше буларга әйтә, ничек анда вообще? Менә нишләп шул сабантуйларда бер төрле матур итеп аны кертмәскә шушы мәҗлескә. Бик сәер. Һәр кеше үзенең чинайгы белән килсә иде мәсәлән. Бездә шундай әйбер була. Кара, мәсәлән, әгәр дә үз нең белән килсәң, тормышың белән килсәң, чәй, кофе сиңа түләпсез. Юк, арзанрак ташлама белән. Зур ташлама белән. Мәсәлән, шундай бер. Шундай әйбер бездә булачак бит. В общем, килегез Пешен базарына. Һәм безнең шуның белән темалар тәмам. Безнең хәзер менә сөйләп утырганда, әлеге моментта Мексикада, Мехико шәһәрендә әлифчеләр дип әйтәбез инде, әлиф спектакле күрсәтәләр. Анда безнең дусларыбыз бар, Илюса Хужина, Нурбәк, Эльмира Калимуллина. Эльмира Низамов. Эльмира һәм Эльмир. Калимуллина, ялгышмасам, авырып калган Мәскәүдә. Әйе. Карага кирәк фотолар. Шуның өчен дә Илюса китте. Ну, карагыз, беренче тапкыр Илюса китте анда. Башта теге танымадым аны. Чынлап Илюса эшли икән анда. Ничек җырлый икән анда дисәңдә. Бит халык Алар репетиция бар. Теге Крашен кызы кем әле? Таня Ефремова. Таня Ефремова. Ну, аларга уңышлар телибез. Бөтен мексиканецларның самбрерлары тәгәрәп тәлпәрәмә килеп төшерлек итеп төбәтәгә әверелсен. Теге кырылары төшеп китеп төбәтәгенә калсын. Кара. Модернизированный Тюбәтәй бу просто. Әйтәләр бит татарлар белән индейцлар аларның тегене геннары. Урта геннары бар. Һәм шуны әйтергә кирәк, алар шунда туктамыйлар. 19 август көнне алар Дәрдемәндне күрсәтәләр. Әйме, һәм бәлки шул турыда сөйләшергә кирәк булыр, чөнки Дәрдемәнд икенче атнага. Әйе. Чиктер кемне чакырган? Нурбәкне чакырырга буладыр.
Нурбек, вакытың булса кил. Туфан. Туфан, микрофон тотып тор. Элмир музыка уйнасын. Ярый, шуның белән безнең тәмам. Ахырга таба бер ни уйныйбызмы син? Бер җырлыйбызмы? Киттек. Салават абый. Әйдә. Акапелламы? Мин яратам сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Күкерәп яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Күкерәп яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Татарстан сине яратам. Arriba! Кайна казан, кайна казан, кайна казан, кайна кайна казан.